Габдулла Тукай Кышкы кич. Кызык сезгә, яшь балалар кышкы кичтә. Җан итә утырасыз якын мичкә. Утырасыз рәхәтләнеп, тезелешеп. Шатлык сезгә, уңайсызлык килми һич тә. Һич кайсыгыз таныш түгел хәсрәт берлә. Утыра утыргансыз матур гына, рәт-рәт берлә. Кышкы кичнең озынлыгын сизмисез дә. Әнкәгезнең сөйләгәне әкият берлә. Тышта иссен ачы җилләр, тусын карлар, Өй түбәсе салымнары килсен тар-мар. Суыклыктан очар кошлар оча алмасын, Сезнең урын җылы, әйбәт, ни кайгы бар? Төшсен ләкин исегезгә кайсы вакыт, Һәркемгә дә бирелмәгән мондый бәхет. Ятим калган сабыйлар бар, бәхетсезләр. Ата-анасы вафат, җирсез һәм йортсызлар. Мондый кышкы кичтә сыгыныр урыннары аларның юк. Өшеп бите, борыннары. Үлми калса яхшы алар суыклыктан. Кайберсенең шуннан була үлемнәре. Очрый калса сезгә шушындый ярлылар, моңланганнар вә зарлылар, Яшь балалар, аларны сез яратыгыз, җылы сүзләр әйтеп, сөеп юатыгыз.